Яррак елна яккан айтап килгәнсез икән безгә. Белгечләр район үзәгенең мәгариф учреждениеларында кунак булды. Миләшкәй балалар бакчасындагы метео үзәктә бүгенге һава торышы турында мәгълүматлар алганнан соң идарәчеләр бакчаның интерактив җиһазлар белән тулыландырылган залына үтте. Тәрбияләнүчеләр хәрефләрне тануда, сүзләр төзүдә осталыкларын күрсәтте. Предмет исеме дөрес язылса, әлеге предметта яки зат җанлана тавыш бирә. Сүз хаталы булса, ясалма интеллект тагын бер кат уйларга киңәш итә. Әлеге әсбаплар белән танышу өлкәннәрдә дә зур кызыксыну уятты. Җайланма ярдәмендә хәрәкәтле уеннар уйнарга мөмкин. Шушы мөмкинлектән кулланып, кунаклар җиһазларын сынап карый алды. Мөслим лицейында узачак укучылар үзләресе сайлауларына багышланган акциядә катнашу мөмкинлеге тудырылды. Чара кысаларында алдынгылар хәрәкәт активистлары булачак президентка юллап хат язарга тәкъдим итте. Кунаклар үзләренең киңәшләре, теләкләре тулы конвертларны почта тартмасына салды. Аннан тыш, беренче сыйныф укучыларына багышланган маршировка сәгате дәресендә укучылар да, кадрлар резервы проекты вәкилләре дә маршировка стәрләренә төшенде. Идарәчеләр Мөслим гимназиясе укучылары әзерләгән QR-кодлар проекты белән танышты. Әлеге проект кысаларында укучылар Мөслимнең истәлекле урыннары турында мәгълүматлар тупланган видео язмаларны интернет челтәрләренә урнаштыра. Видеоларга бәйләнгән QR-кодларны Мөслим буйлап урнаштырырга планлаштырыла. Әлеге видеоларны карау өчен смартфонны QR-кодка юнәлтергә кирәк. Шушы усул белән сез телефон аша Мөслим буенча сәяхәт итә аласыз. Видно, что есть любовь у жителей к району, муслимле, без муслимляр. Вот это очень правильное направление. Очень много реализованных проектов, очень много проектов, которые хотят реализовать, которые реально востребованы. Я вот посетили мою гимназию, посетили детский сад, были у главы администрации на планерке утреннем. Видно, что глаза горят, видно, что огромное желание есть. На самом деле прекрасное впечатление. В Мусульманском районе я в первый раз и выбрала эту командировку, потому что очень тепло отношусь к вашему главе. Мы с ним работали по ряду направлений. Я отвечаю за социальные сети, за медиа, за работу с информационными рисками. И мне хотелось посмотреть ту землю, где непосредственно он руководит. Мөслим гимназиясе укучылары тиз уку күнекмәләрен өйрәнүдә дә югары нәтиҗәләр күрсәтә. Егет-кызлар әлеге осталыкны үзләштерү өчен кулланган күнегүләрне күрсәтте. Идарәчеләр дә үзләрен төрле осталыкларга тикшерде. Укытучылар тәкъдим иткән биремнәрне эшләде. Рамиля Сәләмова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.